Кайышланган күптән инде күңел, язмыш җилләрендә сыналып. Яшәп ятыш, уч төбемдә өмет, шөкер итәм, мен кат сыналып. Фанилыкның сиратларын кичәм, ашу тотмый кырыс дөньяга, рәхмәт укып, ихлас дога кылам. Йөзем төбәп, көндә кыйблага. Ялган төсләр, ялган буяуларда, заман кулларында пумала. Быйык күзләр, жансыз йөзләр аша дөнья яктылыгы югала. Бәгырьләрне телән ахак сүзләр, кырау ала җылы хисләрне. Көндез чыра ягып эзләп йөрим изгелектән калган эзләрне. Кайышланган күптән инде күңел, яшьләр кипкән ахры күзләрдә. Явызлыктан түгел, яхшылыктан, елым кайчак җылы сүзләрдән. Бу дөньяда юкка яшәмимдер, үз бәхетем, сагыш, ярам бар. Калебемне ачып сыенырга, ышанырга газиз